Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улгатыба койбыр темалар турында. Шәһәрдә коронавирус белән авыручыларның гомуми саны 740-ка җитте. Чаллыда тәүлек эчендә 3 шәһәрдәшебез авырган. Ближний дип аталса да, Чаллыдан 2 чакрымда урнашкан авылда юллар юк. Бистәдә уңайлыкларны кем булдырырга тиеш? Тукай районымы, әллә Чаллы башкарма комитетымы? Гади ромашкалардан алып купшы гортензияларга кадәр шәһәрдәшебез подъезд янын гөлбакча иткән. Узган тәүлектә Татарстанда коронавирус йоктыруның 38 яңа очрагы теркәлгән. Чаллыда 3 шәһәрдәшебез зарарланган. Пандемия башланганнан бирле Татарстанда COVID-19 диагнозы 4787 кешедә расланды. Барлыгы 3601 татарстанлы сәламәтләнде. Шул исәптән 12се узган тәүлектә 1168 кеше дәвалануны дәвам итә. Чаллыда исә барлыгы 740 авыру очрагы теркәлде. Чаллыда кафеларда санитар нормаларның үтәлешен тикшерәләр, исегезгә төшерәбез. Эпидситуация белән бәйле рәвештә кафеларга 11 июньнән эшләргә рөхсәт ителде, әмма бөтенесенә дә түгел. Үз эшләрен веранда булган объектлар гына яңартырга мөмкин. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова хәбәр иткәнчә, Чаллыда кулланучылар базарының 2133 объекты битлек, перчаткалар куллану, дистанция линияләре булу һәм биналарны вакытында чистартып тору буенча тикшерелде. Хагыйдә буларак, бер өстәл артында 4 кешедән артык кеше утырырга тиеш түгел. Өстәлләр арасы 1,5 метр булырга тиеш. Хәзерге вакытта Чаллыда гадәттән тыш хәл вакытында яки аның барлыкка килү куркынычы янаганда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен үтәмәү буенча барлыгы 199 кагыйдә бузу очрагы ачыкланган, 870 мең сумлык штраф салынган. Бездә юл юк. Шундый шикаят белән безнең Кайнар элемтәгә Тукай районының Ближний бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Торак пункт шәһәрдән нибары 2 чакрым ераклыкта урнашкан. Ул 2012 елда төзелә башлады. Шуннан бирле җирле халык төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итә, әмма уңай карары юк. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Торак пунктта 300-гә якын кеше яши, әмма анда кибетләр һәм мәгариф учрежденияләре юк. Күпчелек халык Чаллыда эшли, балаларны бакчага һәм мәктәпләргә шәһәргә йөртәләр. Биредә яхшы һава торышы булганда гына үтеп була, чөнки яңгырдан соң юл сазлыкка әйләнә. Җәүдә бит барырга туры килә, кай вакытта безнең янда магазин юк. Җәү чыгып китсәң, эпигә монда бит нинди зур юл үтәргә кирәк, 2 километр. Ә шуны 2 километр юлны эшләп куюы миңа ул берни дә авырлык түгелдер дип уйлыйм. Кыш көне гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләрен чакыртырга туры килгән, чөнки кар аркасында бистәдән берәү дә чыга алмаган. Халык бер вакыт ашыгыч ярдәм һәм янгын сүндерүчеләр вакытында барып өлгермәсләр дип курка, чөнки аларга ерактан урап барырга туры киләчәк. Менә анда бит скорый чакырып, скорый ватып ятканын. Кыш көне быел күпме кеше анда ватып ятты, 6-7 сәгать чыга алмыйча. Җирле халык авыр җирлеге рәисенә, Тукай районы Чаллы администрацияләренә һәм Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгына мөрәҗәгать иткән. Бистә яшәүчеләре йөри торган басу шәһәр территориясенә урнашкан. Бистә үзе Тукай районына карый. Ближнийдан алып Чаллының Мәскәү проспектына кадәр турыдан-туры юл нибары 2 километр тәшкил итә. На данный момент, кроме указанной подъездной дороги, имеются альтернативные дороги. Вопрос строительства дороги до поселка Ближний Тукаевского района от улицы Виктора Полякова будет рассмотрен в последующие годы при комплексной застройке территории. Бу елның кая каравын әлегә ачыклый алмадык. Тукай районы администрациясенә тиздән аңлатма бирергә вәгъдә иттеләр. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-995-982-31-08 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер.
Гараж законсыз болып шықты. Узған отнада бізде бисесінің 17А24Б блога аркысында гараж ұйыштырылуы турында сюжет көрсеткен едік. Татарстан прокуроры Илдус Нафиков yüklемесі бойынша шахар прокуратурасы текшіру үткерді. Күзетшілік органы 2009 жылдан башлап республиканың БТИ филиалында йұрт биналары милікшілерінің ғымыми жиылышында шиттен тұрып тауыш беру рәуішінде үткерілген біркітме соқлануын ашықлады. Әлгі біркітме негізінде гараж түзу һәм файдалануға тапшыру үшін рөхсәт алынған. Соңырақ бірнеше тапқыр бинаның хужалары алышынған. Россия тұрак кодексы негізінде көп фатирлы йортта ғымыми милли көлемін барлық биналарының милікшілері ризалығы білен генә кимету мөмкин. Шуңа да шиттен тұрып тауыш беру формасында үткәрелгән җыелышның кворумы юк. Шәһәр прокуратурасы судка гариза бирү максатыннан эш материалын Чаллы зонасы торак инспекциясына җибәрде. Яңа бинаға яңа исем. Чаллыда татар драма театры үшін исем сайлыйлар. Исегезгә төшерәбез, теләгән һәр кеше шәһәрнең рәсми сайтында театрга үз вариантын тәкъдим итә алды. Конкурсның нәтиҗәләре кайчан әзер булачак һәм театрның яңа бинасында беренче премьерны кайчан көтәргә хәбәрчебез ачыклады. Театрның иң яхшы исеменә конкурс бер ай дәвам итте. Барлыгы 200-дән артык гариза килгән. Мәдәният идарәсе җитәкчесе Румил Кәрәмиев сөйләвенчә, иң кече катнашучыга 6, ә иң өлкәненә 70 яшь. Жителями города были предложены, сейчас можем привести примеры, такие названия, как Жилкән, Оккалфак, Курай, Серлесандык. Также было предложено увековечить имена известных личностей города и республики, писателей, драматургов, артистов, режиссеров. Самое неожиданное из названий у нас, если не ошибаюсь, предложил блогер, это Эшпешматр. Конкурста җиңүчене бүләк көтәм, аны киләсе атнада игълан итәчәкләр. Җиңүче гаиләсе белән теләсә нинди спектакльгә бара алачак. Ә хәзер Шамил Идиатуллинның Брежнев шәһәре романы буенча яңа спектакль репетициясе бара. Премьера реконструкция дәвам итә торган яңа бинада күрсәтеләчәк. Төзелеш эшләре дә ахырына якынлаша. Шамил Идиатуллин, город Брежнев әсәре буенча, шуннан соң Илгиз Зайниев пьесасы буенча музыкаль комедия өстендә эшләячәкбез. Һәм инде яшүсмерләр өчен бер кызыклы пьеса таптым. Менә репетицияне инде ала берсә, бүген понедельниктан башларга ният. Татар драма театрының яңа бинасы август айында ишекләрен ачар дип планлаштырыла. Яңа театр сезонда тамашачыларны 5 спектакль көтә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда Казан һәм Чаллы IT-парк директоры вазифасына конкурс игълан ителде. Оешма вәкилләре хәбәр итүенчә, конкурста катнашу өчен 7 гариза бирелгән инде. Конкурста мәгълүмати технологиялар, стартапларны үстерү, яңа белем бирү программалары, фәнни тикшеренүләр һәм эшләнмәләр трансфер өлкәсендәге тәҗрибәле белгечләр катнаша ала. IT-паркның яңа директорына майданчыкның нәтиҗәлелеген арттыру буенча эшне дәвам итеп кенә калмыйча, технопаркны югары технология өлкәсендә тикшеренүләр өчен лабораторияга әверелдерергә, шулай ук аны цифрлы икътисад милли проекты кысаларында да Татарстанда гамәлгә ашырыла торган акыллы шәһәр һәм цифрлы технологиялар проектының эксперт үзәге итеп билгеләргә кирәк булачак. Ишегалдын сәнгать әсәренә әйләндерәләр. 50-нче комплекста яшәүчеләр подъезд янында чәчәкләр үстерү кайберләренә инде 20 елдан артык. Безнең төшерү төркеме дә әлеге чәчәк бакчасында булып кайтты. Флюра Сиддиқовна 50-дән 04 йортында инде 20 ел яши. Шәһәрдәшебез чәчәкләр ярата. Йортта яши башлау белән ул подъезд янында аларны бик күп утырткан, ә соңрак зур матур клумба барлыкка килгән. Быел торакчылар чәчәк түтәлләрен булдыруда ярдәм күрсәтергә вәгъдә бирде ди Флюра ханым. Бик күп инде аларны санап та бетереп булмый, кайберсенең исемнәрен дә запомнить әйтеп булмый. Һәр сезонның үз матурлыгы. ЖК заявление язган идем, менә 2 ел элек. Әйткәннәр иде, что үзләренең счетыннан ограждение ясыйлар дип. Чәчәк бакчасы йортта яшәүчеләрнең дә күңеленә хуш килгән. Яныннан тиз генә үтеп булмый, озаграк торып чәчәкләр матурлыгы һәм хуш исләре белән хузурланасы килә ди шәһәрдәшләребез. Бишәте комплекста матур шундый чәчәкләр, Аллага шөкер. Мондый чәчәкләр дөньяда тормыш булсын.
Чтоб шулай бәхет булсын. Шешек клумбалары шәһәрнең күп подъездлары янында бар. Үсемлекләрне җирле халык үзе карый. Клумбаларда гади ромашкалар, купшы гортензиялар, алрозлар һәм нәфис лилияләр. Бакчачылар шешекләрне иртә яздан утырта башлыйлар. Алар ишегалдын күзгә кадәр бизәп тора. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа бәйге Шолылар стрит-арт Идел буе фестивалендә катнаша алачак. Катнашучылар коронавирус инфекциясына каршы туры темасына граффити әзерләргә тиеш. Мөмкин булган темалар арасында медицина хезмәткәрләренең батырлыгын, гражданнарның өлкән яшьтәге кешеләргә һәм сәламәтлекләре буенча мөмкинчекләре шикләнгән кешеләргә битараф булмауларын, волонтерлык һәм башкаларны чагылдыручы сурәтләр кабул ителә. Фестивальдә 16 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган рәссамнар һәм профессиональ стрит-арт рәссамнар катнаша ала. Катнашуның мәҗбүри шарты шәһәр мөхитенең эре объектларында эскиз рәвешендә алдан җибәрелгән сәнгать сурәтен төшерү өчен тиешле күнекмәләр булу һәм әзерлек. Бәйге 7 июльдән башлана. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.